Вакыт узган сайын яралар төзәлә дип халык телендә әйтем бар. Ләкин бу бер генә дә дөрес түгел сүзләр безнеңчә. Югалту яралары төзәлми. Киресенчә, көннәр узган сайын якын кешеңне тагын да күбрәк юксынып, сагына башлыйсың. Менә бүген дә үзем язам, үзем яшьләремә тиелеп, газиз әнием Фәридә Адилхан кызы Богданованы әле кайтып керер төсле күз алдыма китерәм. Шулай дип башлаган кызы гүзәл әлеге хәтер хатын. Күзләремнән кайнар яшьләр тама. Синдәй фәрештәләр бүтән бу дөньяда юктыр. 40 ел гомереңне халык сәламәтлеге сагында медицина тармагында үткәрдең. Шәфкать туташы булып, авыру якташларыңа ярдәм кулы суздың. Шуңадыр, сине бик күпләре хөрмәт итеп яраттылар. Эшеңдә югары дәрәҗәле белгеч, гаиләңдә яраткан тормыш иптәше, сөекле әниебез, җанын кызганмаган әбекәй дә була алдың. Хәзер әнкәй күп тә кирәкми. Тик бер генә утырып синең белән шәйләр эчеп, әйтеп өлгермәгән сүзләрне сөйләр идем. Әрнеп, йөрәгем сыкрый, җаным әрни. Нигәдер бар җиһан караңгылыкка чумды. Авыр, бик авыр миңа. Әйе, бик авыр шул әнкәйләрне югалту. Миңа гына авыр дип әйтсәм бик аз булыр. Синең китүең белән йөзебезнең, өебезнең нуры сүнде. Тормыш иптәшең Равил, газиз әткәебез әле һаман бу хакыйкатьне кабул итә алмый. Улың Рафаэльнең моңсу карашы йөрәк үзә. Наил киявең дә ясап куйган шәеңне эчәргә кереп, синең юклыгыңнан авыр сулап куя. Ә оныгың Амир әбисенең мәңгелеккә киткәнен аңламый әле. 2020 елның салкын октябрь айы әниемне мәңгелеккә алып киткән иде. Әниемне салкын каберләргә илтеп салгач, бар дөнья эшеп, катып калгандай булды миңа. Әниемнең ягымлы күзләре, елмаюы һаман да йөрәгемнең иң түрендә. Тавышы көннәр аша, бик ерактан ишетелсә дә, яшәргә көч бирә, җаныма рух өсти. Көннәр узган сайын әнинең юклыгы йөрәкне катырак тырный. Аны бер кайчан да күрмәячәкне аңлау күңелне телә. Җан тынычлыгын ала. Елмайып килер кебек тоела иде, ә хәзер ул тойгы да югалып бара. Я Раббым, сабырлык бир. Җаннарыбызга тынычлык, тәннәребезгә сихәтлек истә. Киткәннәрне онытмыйча, исәннәрнең кадерен белеп яшәсә идек. Әниебез кебек әни булырга, балаларыбызны алар шикелле тәрбияләргә, яшәргә ярдәм ит, Раббым. Кадерле әнием, җиргә кадәр иелеп, баш иям мин синең алдыңда. Безгә гомер биргәнең өчен, ана назы, ана тәрбиясе тойганыбыз өчен. Шушы тойгыларны өздермичә, ана җылысыннан мәхрүм итмәгәнең өчен. Мең рәхмәтләр сиңа. Авыр туфрагың җиңел, караңгы гүрләрең якты булсын. Дөньялыкта күрмәгән рәхәтлекләрне күреп, тыныч йокла, кадерлем минем. Әйе, тормышта шулай язылган инде. Кемнәрдер китә, ә кемнәрдер килә. Балалар безне озатсын инде. Безгә балаларны озатырга язмасын. Тик кадерле кешеләрне озату барыбер бик авыр шул. Ә яшьләй киткән кадерле әниләрне озату бигрәк тә авыр. Тыныч йокла, кадерле әниебез. Тыныч була күрсен кадерең. Һәр кешенең насыйп гомерләре язып куела ди тумыштан. Минем өлеш шул булгандыр инде. Качып булмый ахыры язмыштан. Сабый чаклар, бала вакытларым кул аткымда гөрләп беттеләр. Яшьлек елларымда артта калды. Хатын булыр чаклар җиттеләр. Үкенмимен. 2 балам туды. Ана булу бәхетен татыдым. Әби дигән кызык дөньяга да керер өчен ишек шакыдым. Кирдем анда. Бераз кунак булдым. Матур оныкларга сөенеп, ләкин арттан әҗәл киреп җитте. Аппак кәфенлектән киенеп. Миннән рөхсәт фәлән сорамады. Көнен тапты тик үз җаеның. 2020 ел чак, 15 октябрь айының. 65-ем тулмаганда көе гомер җебем шартлап üzелде. Ышанырга теләмәсәм дә мин бу фаҗига алдан сизелде. Мәрхүм әни мине көтеп алып, тешләремдә килде кунакка. Инде бүтән бер дә кайтмас җиргә мәңгелеккә киттем, еракка. Юбилеем минем булмас инде. Амирымның туен күрә алмам. Мин киткәчтен туган оныкларга әби назы инде бир алмам. Оныкларым инде бүтәннәргә сөйләп кенә мине үтәрләр. 2 балам әле бик озак минем кайтуымны көтәрләр.
ир кешеләр йомшак табигатьле, авырлыкка тизрәк бирешә, дөньялыкның хәбәрләре безгә минутында килеп ирешә. Равилем, без матур яшәдек бит, язмыш җилләренә сыгылма, терәк булчы ике балабызга, шулай язган инде, егылма. Улың Рафаэль, киявең Наил белән киңәшләшеп гомер итегез, оныкларың белән җыелышып, каберемә килеп җитегез. Әти-әниегез сүзен тыңлап, бик тәртипле булып үсегез. Хәвеф-хәтәрләргә юлыкмыйча, тыныч, матур гомер кичегез. Соңгы сүзем инде балаларга. Рафаэль һәм минем гүзәлем, ашларымны зурлап үткәрдегез. Рәхмәт әйтәм сезгә, баш иеп. Уң җилкәгездәге фәрештә мин, гел яхшылык теләп утырам. Дәфтәремне сезнең гаиләдәге матурлыклар белән тутырам. Сул яктагы теге әшәкене сезнең яныгызга китермим. Бәла-казалардан ышыклаучы сезгә мәңге тугры күпер мин. Ни хәл итим? Оныкчыкларга да Фәридә әбиләрен сөйләрсез. Ул бит әле сезне һаман шулай күктән карап тора диярсез. Насыйп булсын сезгә гомерегезнең азагына барып җитәргә. Матур картлык килеп, тыныч кына үз җайыгыз белән китергә. Мәрхүмебез Фәридә Адилхан кызы Богданованың ятар урыны Гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Барча якыннарының кайгысын уртаклашабыз. Алдагы җыр мәрхүмебез истәлегенә дуга булып ирешсен. Җирем авыртмай диде, белгертмәде ширләгәч. Яме сүнде бүлмәләрнең, бушлык басты күңелене. Тыя алмадым яшьләремне, тәгәрәшеп түгелде. Һаваларда җитмәй кебек, өйдән сез калгач. Синсез битми җәйләремдә, яфраксыз, нурсыз агач. Һаваларда җитмәй кебек, өйдән сез калгач. Синсез битми җәйләремдә, яфраксыз, нурсыз агач. Якыты дөньям, юк кояшның җылысы. Килә бара бер туктаусыз, үксеп елайсың. Синең белән яшәлгән көн, яшәлмәгән дә кебек. Каршы ала идең мине, карашың белән Havalarda җитмәй кебек, өйдән сез калгач. Синсез битми җәйләремдә, яфраксыз, нурсыз агач. Havalarda җитмәй кебек, өйдән сез калгач. Синсез битми җәйләремдә, яфраксыз, нурсыз агач.
İşten çıkma sine de senin sınıftın alışların. Niggel yuğaltıdan tıra gönürlük ağışları. Biledizmi kadirlerin, kadirliler var şokta. Sin daxilli bitenikeyim, kabirin tuğan yokta. Havalarda jitmeyi kibik, üdenisiz kalğış. Sinsiz bitmeyeceklerimde, yapraksız nursuz ağaç. Havalarda jitmeyi kibik, üdenisiz kalğış. Sinsiz bitmeyeceklerimde, yapraksız nursuz ağaç. Sinsiz bitmeyeceklerimde, yapraksız nursuz ağaç.